Сән менә ни, дустым. Яраткан уенчыкларың арасында йомшак аю баласы да бардыр, шулаймы? Ә син ул аю турында маҗаралы хәлләр ишеткәнең бармы? Винни-Пух исемле бал яратучы аю баласы һәм аның дуслары сине көтә. Шат күңелле Пиглет, акыллы ябалак, күңелсезләнергә яратучы ишәк, хәрәкәтчән тигр, һәм әлбәттә Кристофер Робин. Ә бу маҗаралар турында бик матур итеп китап язылган. Аның авторы инглиз язучысы Алан Милн. Ул 1926 елда улы Кристофер Робин һәм аның яраткан уенчыклары турында кызыклы әсәр тудырган. Күп телләргә тәрҗемә ителгән Винни-Пух маҗаралары сиңа да ошар дип уйлыйм. Рәхим итеп, китапны укы, Виннига ияреп, әкияти дөньяга сәяхәт кыл. Алан Милн китабы сиңа гаҗәеп инглиз телен үзләштерергә ярдәм итсен.